Садақаллахул азим. Безләрне юктан бар кылган, безләргә иң улуг сәгадәт нигъмәтен, иман байлыгын насыйп әйләгән, дини ислам илә шәрәфәтле кылган, мөбарәк фазилат булган, иң изге, иң сәгадәт көне җомгасында да үзенең йортына килеп гамәл гыйбадәтләр кылырга насыйп әйләгән, нигъмәтләренә шөкр итәргә насыйп кылган, күңелләребез илә, калебләребез илә шатланып, сөенеп, ла илаһа илляллаһ, Мухаммад Расулаллаһ кәлимәсен кабатларга насыйп әйләгән, бердән бер Раббыбыз Аллаһ Азза ва Җалләгә безне нигъмәтләүче, безнең хата кимчелекләребезне гафу кылучы, безне ишетүче, безне белүче, безләргә тәүфик, һидаят, истиқамәт бирүче Раббыбыз Аллаһ Азза ва Җалләгә мактаулар, хәмдләр, сәнәләр, нигъмәтләренә шөкр аналарыбыз дәвамлы булып торса иде, кардәшләрем. Һәм дә Аллаһ Раббыбызның сәгадәт хак илчесе, ахыр заман пигамбәре, Раббул Гиззаның сөеклесе, безнең сөеклебез, сөекле пигамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә, аның гаиләсенә, аның сахаби кирам дусларына салаватларыбыз, сәламнәребез ошбу мөбарәк җомгаларда булсын, тормышыбызның, хаятыбызның һәр мизгелләрендә күркәмлек илә дәвамлы булып торса иде. Аллаһ Раббыбыз киң рәхмәте белән игелекләребездән, изгелекләребездән, кабуллардан әйләсә иде. Аллаһ Раббыбызның рәхмәтенә ирешкән, Аллаһ Раббыбызның рәхмәтендә булган сөекле кыллар җөмләсеннән булсак иде. Аллаһ Раббул Гизза улуг рәхмәт әйләде. Изге китабы Куръани Кәрим аятларын иңдерде. Һәм дә бу Куръани Кәримдә Раббыбыз Аллаһ һәммә мисалларны китерде. Ачык булган гарәп телендәге һәммә нәрсәгә ишара иткән, аңлаткан, сәгадәт булган, тәкъвалыкка алып барган Раббыбыз Аллаһның сүзе кәламедер, җәмәгатул муслимин. Һәм дә анарда шик юк, шөбһә юк, шикләнү юк. Аллаһ Раббул Гизза китабы Куръани Кәримендә, Гасыр сүрәсендә, ул кыска гына Мәккә җирлегендә ингән 3 аяттә дә Раббыбыз Аллаһ кешелек өчен, адәм баласы өчен иң хәерле булган нәрсәләрне ачып сала. Һәм дә Имам Шафии хәзрәтләре әйтә иде, адәм баласына уйлану, фикерләү, Раббысы Аллаһка якынаю йөзеннән ошбу сүрә җитәр иде дип сүзләрен әйтә иде. Һәм дә бу сүрәне, кардәшләрем, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сахабалары кайда гына күрешсәләр дә, кайда гына очрашсалар да, инде аерылышкан вакытларында, бер-берләрен калдырып киткән вакытларында бер-берләренә шул сүрәне укый иделәр. Шул сүрәне укый иделәр. Раббыбыз Аллаһ Тәгаләнең барлыгын, берлеген, аның хаклыгын, кыямәт көне әхвалләрен, мөселманга нәрсә тиешле икәнен шул кыска гына сүрәдә дә бәян итеп җәмәгать күңелләренә шулай әлхәмдүлилләһ Аллаһ Раббыбызны шөкр итә иделәр, зикр итә иделәр. Аллаһ тәбәрәкә ва тәгалә җәмәгатул муслимин ошбу сүрәнең иң әүвәлендә дә вәл аср диеп, zaman белән, вакыт белән, икенде намазы белән дә, көне белән, төне белән дә, дәхре белән дә ант итеп әйтә. Ант кичеп әйтә. Әмма ләкин инде без Аллаһ Раббыбызның кыллары ант иткән вакытта Раббыбыз Аллаһның исемнәре илә, Раббыбыз Аллаһ илә ант итәбез. Аллаһ тәбәрәкә ва тәгалә шул вакытны айырып алып ант итте. Ягъни бу мөһим булган, адәм баласы өчен кадерле булган мизгелләр, бөтен тормышыбыз, хаятыбыз Раббыбыз Аллаһ билгеләнгән вакытта үтә. Раббыбыз Аллаһ кайсыбызга күпме язган, күпме микъдарда яшибез, ни халәттә яшибез, шул вакыт микъдарына сыешканбыз җәмәгатул муслимин. Без шул вакыттан чыга алмыйбыз, шул вакыттан китеп бара алмыйбыз, бу вакыт белән идарә итә алмыйбыз. Адәм баласы күпме генә фантастик инде китаплар язса да, кинолар, фильмнар төшерсә дә, янәсе үткән вакытларга кайта, үткән вакытка кайта да халәтен төзәтә, яисә бер нәрсә эшли, ягъни җәмәгать мөмкин түгел. Ягъни һәр мизгел, һәр бездән китеп барган секунд ул безнеке түгел. Бетте. Тамам, ул артта калды. Һәм шулай ук безнең инде каршы ала торган вакытта безгә мәгълүм түгел. Һәм дә шуңа да шул барлык илә яшибез. Хәсәнул Басри хәзрәтләре әйтә иде, эй адәм баласы, гуах бул, фикерлә, уйлый күр. Син бит эчкәннән торасың. Бер көнең инде узып китте, инде киләсе көнең сиңа мәгълүм түгел. Аллаһ Раббул Гизза ризыкны язган микән? Хавас уларга мөмкинлек биргән микән?
Якыннарыбыз белән утырып чәй эчәргә мөмкинлек биргән микән, күрешергә мөмкинлек биргән микән, безгә мәгълүм түгел. Шуңа да бу көнебез, ошбу мизгелләребез, шуңа да кадерле һәм ул да шулай бу кадернең нигъмәтен искә алырга чакыра иде. Аллаһ тәбәрәкә ва тәгалә вакытны бирде, һәм дә бу вакыт берәмлеге бик зур нәрсә. Ягъни бу секундларда, мизгелләрдә Раббыбыз Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә алып барган иң хәерле кәлимәләрне кыска гына Субханаллаһ, Әлхәмдүлилләһ, Аллаһу әкбәр, яисә ла илаһа илляллаһ, Мухаммад Расулаллаһ кәлимәсен әйтә алабыз, дуа кыла алабыз. Ягъни бу зур булган ганимәт, нигъмәт булып тора, кардәшләрем. Аллаһ Раббул Гиззә шулай Куръани Кәримендә дә, ошбу сүрәдә дә бәян кылып, вакыт белән, заман белән ант итеп әйтәм, әлбәттә ди, Адәм баласы олуг булган хәсрәттә ди. Шул вакытның кадерен белмәгән, тормышның асылын белмәгән, кая атлаганын уйламаган, фикерләмәгән, нәрсә өчен яши ул дөньяда, нәрсә өчен бу дөньяны куа ул, кая атлый ул, нәрсәгә омтыла ул, шул нәрсәләрне Адәм баласы фикерләми икән, шул нәрсә хакында уйламый икән, Аллаһ Раббул Гиззә әйтә, әлбәттә Адәм баласы олуг булган хәсрәттә ди, олуг булган кайгыда ди, бәләдә ди, җәмәгатул муслимин. Шуңа тормыш, хаят, олуг булган нигъмәт. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә иде: «Ла тазулу кадама абдин яумал кияма». Адәм баласының аяклары кыямәт көндә һич тә кымшанмас, һич тә кузгалмас, шулай басып каткан хәлдә торыр. Хәтта юсәлә ан арбаа, хәтта анардан 4 нәрсәне сорамыйча торып. Адәм баласыннан, һәрберебездән, һәрберебез Адәм балалары, кыямәт көндә Раббыбыз Аллаһ хузурына кубарылып чыккач, сорала торган нәрсәләребез бар. Әүвәлән, ягъни Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям шул 4 нәрсә соралмыйча Адәм баласы кымшанмый да, кыямәт көндә урында басып тора. Һәм дә Расул саллаллаһу алейхи ва саллям дәвам кылып әйтә: «Ва ан умуриһи фима афнах». Бу Адәм баласы гомерен нәрсәгә тотты, гомерне нәрсәгә багышлады, гомерен ничек үткәрде, ничек уздырды, җәмәгатул муслимин. Ошбу гомерен алып карасак, ул гомер бик кыска. Ул гомернең күпмесен без йоклап үткәрәбез, ул гомернең күпмесен без ашап эчеп үткәрәбез, ул гомернең күпмесен без уен килкәдә үткәрәбез. Әгәр дә Адәм баласы алып караса, иданың күпме файдалы булган микдары. Менә һәрберләребездә телефоннар бар, җәмәгать. Атна узган сайын бер хәбәр килә. Бу атнада син тәүлегенә уртача ничә сәгать телефонда утырдың? Нинди нәрсәдә утырдың? Нинди инде кушымтага кирдең? Нәрсә карадың? Шуны санап бирә. Шуннан җәмәгатул муслимин уйлап та куясың. Әгәр дә үткән сәгатьләр, бигрәк тә шул телефонга, гаджетларга кадалып уза икән, Адәм баласы бу дөньядан бүленгән икән, бу дөньяда түгел икән, башка виртуаль булган тормышта, хаятта яши икән, һәм дә шуңа батып, шуңа чумып хаятын, тормышын, мәгыйшәтен алып бара икән, киләчәге хакында, тәүфыйк, һидаяте хакында уйлау юк, гыйлем алырга күпме багышлады ул гомерен, Раббысы Аллаһны зикр итәргә, тәсбихләр әйтергә, тәхмидләр әйтергә күпме багышлады гомерен. Кулларын күтәреп, Раббысы Аллаһтан күпме сорады, күпме ялынды, күпме ялварды. И Раббым, гафу кылсаң иде, кичерсәң иде дип. Әлбәттә, бу мизгелләрне карасак, бик аз булыр, җәмәгать. Шуңа да Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям Адәм баласының аягы кымшанмас, һич тә кузгалмас урыннан гомере хакында, бу гомерен ничек үзгәрде, бу гомерне ничек үткәрде, заягамы, бушкамы, әрәмгәме, әллә инде бу гомер файдалы итеп, хәерле итеп уздымы? Бу гомер шундый күркәм итеп уздымы? Аллаһ Раббыбыз каршында да, мизанда, үлчәүдә бик авыр килә микән? Һәм дә Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям яна дәвам кылып әйтә: «Ва ан илмиһи маза амила биһи». Һәм бу кеше гыйлем алган булса, гыйлемле булса, бу гыйлеме белән нәрсә эшләде? Нинди гамәл кылды? Нинди гамәлләр кылды? Әгәр дә Раббыбыз Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте илә изге китабы Куръан аятларын укыдык, белдек, ирәндек, мөселманга нәрсә тиешле, кыйбла әһленә нәрсә тиешле, нәрсәгә омтылырга тиешле. Ләкин белеп тә Адәм баласы бу белгән илә гамәл кылмаса,
бу гамәлен инде белгән гыйлеменнән зәкатын өлешен чыгармаса, гамәл кылмаса, ничек җавап бирер? Бу хакта соралабыз, кардәшләрем. Әгәр дә гыйлем алдык икән, бу гыйлем дөньяви хәерле гыйлем икән, ахират гыйлеме икән, без аның өлешен чыгарырга тиешлебез. Бу алган гыйлем безнең тормышыбызда, хаятыбызда мәнфәгатьле булырга тиешле. Безнең яшәешебездә, хаятыбызда күркәм булыша торган хәерле гыйлем булырга тиешле. Шуңа да гыйлем алу зур мәртәбә. Һәм Аллаһ Раббул Гизза бу гыйлем өчен сорый. Ни халәттә алдың? Раббың Аллаһның ризалыгын өмет иткән хәлдәме? Бу гыйлемне өйрәткән вакытта Раббың Аллаһның ризалыгын өмет иткән хәлдә өйрәттеңме? Ягъни шуңа гомумән адәм баласы гыйлемгә килгән вакытта да галимнәр әйтә, 4 төркемдә ди. Беренчеләре беләләр. Һәм дә үзләренең белгәннәрен беләләр. Белә, һәм үзенең белгәнен белә. Мына мондыйларга ябышырга кушалар. Мына мондыйларның артыннан булырга, гыйлем алырга кушалар җәмәгать. Ләкин шундыйлары бар. Алар беләләр. Алар укыганнар. Әмма ләкин алар үзләренең белгәннәрен белмиләр. Бу дөньяда гафил булып, бу дөньяда хаятын, тормышын, мәдрәсәне бетергән ничә ел укыган, Коръәннән Раббысы Аллаһ Тәгаләнең китабын ятлаган, сөекле пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва салламның хадисләреннән өйрәнгән. Әмма ләкин бу нәрсәләр тормышында, хаятында, гаиләсендә булсын, тирә-ягында булсын, бер мәнфәгатьсез файдасы юк. Гөяки гыйлем дә алмаган кебек, буларны уятырга кушалар. Уятырга, уян, син бит гыйлем алдың, шуның өлешен чыгар, шул гыйлемең белән яшә, шул гыйлемне күрсәт, ирәт дип әйтелә җәмәгать. Өченчесе инде әлбәттә бер нәрсә белми, һәм дә үзенең белмәгәнен белә. Үзенең белмәгәнен белә. Бер нәрсә белми, үзенең белмәгәнен белә, урынын белә. Мондыйларны өйрәтергә, мондыйларга юл күрсәтергә, мондыйларга аңлатырга кирәк җәмәгать муслимин. Әмма ләкин 4нче төркем булган иң куркынычлары бар. Бу адәмнәр бер нәрсә белмиләр. Әмма ләкин алар бөтен белемне, гыйлемне беләбез дип яшиләр. Мына иң куркыныч кешеләр, кардәшләрем, шундыйлар. Алар бер нәрсә белми, аңламаган, төшенмәгән, тәртибе гыйлем алган вакытта, ничек алынырга тиешле, ничек ул гыйлемгә ирешергә тиешле. Әмма ләкин алар үзләрен зур гыйлем иясе кебек яшиләр. Һәм бу куркыныч халәт. Аллаһ Раббул Гизза шул халәттән сакласа иде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям дәвам кылып әйтә: "Ва ан малиһи фи айна иктасабах ва фи ма анфaqah." Малын кайдан алды бу кеше? Бу дөньяда яшәгән вакытта кеше мал туплый, эшли, хезмәт итә, сәүдә ясый, бизнес кыла, тырыша, хезмәт итә, малны туплый. Бу мал Раббыбыз Аллаһ риза булган юлдан, халал юлдан килдеме, яисә харам булган юлдан килдеме? Аллаһ Раббул Гизза сораячак. Һәм дә бу малның өлешен чыгардымы, зәкатларын түләдеме, садакатларын бирдеме, дөрес иттереп урнаштырдымы? Дөньядан киткән вакытта балаларына, нәселләренә мирас малын дөрес иттереп бүлдеме? Ягъни адәм баласыннан бу халәт соралыр ди. Кардәшләрем, һәр көнебез сәүдә, һәр көнебез сәүдә. Һәр көнебез сәүдә итәбез. Адәм баласы уянып, йокысыннан торгач аның сәүдәсе башлана. Бу көнне аның инде табыш белән узамы, файда китерә торган халәттә узамы, әйсә киресенчә инде ул бу көнне зыян күрәме, гынахка батамы, кимчелектә буламы, ялгышта буламы җәмәгатул муслимин. Шуңа сәүдә итә адәм баласы. Һәм Раббул Гизза да китабы Куръани Кәримдә шул хакларда бәян итә. Аллаһ тәбәрәкә ва тәዓля рәхмәтилә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм 4нче өлешендә ва ан җисмиһи фима аблаһу. Раббысы Аллаһ аңа исәнлек бирде, бәдән бирде, кыяфәт бирде. Һәм дә ул адәм баласы шуны кая сарыф итте? Кая тотты бу исәнлекне, саулыкны, сәламәтлекне? Бу Раббыбыз Аллаһтан бирелгән ниъмәт. Аллаһ тәбәрәкә ва тәዓля сораячак кыямәт көнендә. Аллаһ тәбәрәкә ва тәዓля әгәр дә адәм баласы Раббысы Аллаһ Тәгаләнең чакыруына колак салмаса, тормышта, хаятта ялгыш хәлдә, хаталы хәлдә яшәсә, тәүбәне эзләмәсә, аның халәте аяныч ди. Әлеге укылган сүрәдә дә Раббул Гизза аның халәте яман ди, авыр ди. Һәм Аллаһ Раббул Гизза янә бер аятта әйтә:
وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِ فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا. Kimde kim, eğer de Rabbisi Allah Teala'nı iske aludan bırılsa, gezin bırsa, irlense, tekebirlense, tanırga tilemese hakikatini, bu adam balasının tırmışı hayatı bir kıyın meşakkatte bulur diye Rabbimiz Allah ide. Eye belki bana akşası da bulur, malı da bulur, derecesi de bulur. Ama lakin künüllerine tınışlık bir etirgan halat, kileçeği ana bir nidi rahatlık getirmez. Tırmışı hayatı yukbar bilen şuvar bulup adam balasının uzar. Hem de وَنَحْشَرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَدِ Rabbul Gizzeyte. Kıyamet kimde kim Rabbisi Allah'tan bırılayken, dininden bırılayken anı sulkır halde kubarımızdı. Gözleri görmeyin. Kıyamet kimde kubarıldı, gözleri görmeyin. Hem de bu kişi eyteyken Rabbisine müracaat etip, Rabbi lima haşartani a'ma ve kad kuntu basira. Ey Rabbim Allah, nigesin beni sulkır halde kubardın, bir nerse görmeyin bu kende kıyamet keninde. Benim bir dünyada vakitte gözlerim köreydi deyip, bu kişi cemaat-ı muslimin eytirdi. Hem Allah Rabbul Gizze'de eyte, adam balası ulu buğan hasrettedi. Eğer de bu vakitini ders ittirip faydalanmasa, ders ittirip kullanmasa, tırmışında hayatında Rabbisi Allah'ın emirlerin koymasa, tıyganlarından tıyılırga tıyılıp yaşayamasa, Rabbisi Allah Teala'nı zikir etmese, tayanmasa, tevekkül bulmasa, Rabbisi Allah hakkında yakşı, hayırlı fikirde bulmasa, Allah Rabbul Gizze'ni belege tarıtır. Hem de Rabbul Gizze devam kılıp eyte, İllellezine amenu ve amilus salihat ve tevasav bil hak ve tevasav bis sabr. Ama lakin beleden, afetten, hasretten, adam balasını arındırgan bulgan halat, ulanın imanlı yaşağı, imanlı buluğu. Allah'a şükür. Allah'a şükür. İmanımız var elhamdülillah kardeşlerim. Bu zor siyiniş. Allah Rabbul Gizze'nin zor rahmeti. Allah Tebareke ve Teala bizgâni büle gitti. Hidayetke gönderdi. Bizgâni Rabbimiz Allah'tan gayrı hiç kim bir almay. Hiç kim büle git almay. Hiç kim bizge tapşır almay. Bu Rabbimiz Allah Teala'nın bülege ve rahmeti bulup tıra cemaat-ı muslimin. Hem de Rabbimiz Allah devam kılıp eyte ve amilus salihat. Bunlar yakşı, hayırlı amellerin kılırlar. Rabbisi Allah Teala kuşkan farzlardan öterler, vaciplardan öterler, sünnetlerden öterler, müstehab bulgan, nefile hayırlı amellerini kılırlar, naşar işlerden tıyılırlar diye Rabbul Gizzeyte. Yani bu beleden arıngan, saadetke ımtılgan adam balasının sıfatı. O yakşılık işlerge ımtıla. Anın imanı var, imanı yakşılıkka etere, naşarlıktan tıyılırga tırışa. Her vakit bulmaz bu nerse. Sayıskan kebek kay vakit tımşığı yabışsa, tımşığın alam deyip kıyrığı yabışır. Arnalmaz ama lakin bu kişi tırışa ımtıla. Hem Rabbul Gizze rahmetiyle geçirişi yarılı kavuşu kardeşlerim. Eğer de karasak, Musa Aleyhisselam vaktinde günlerden bir günü bir yaş kişi vefat buldu şehirde. Hem de bunu defen kılırga jirlerge bir kim kilmedi. Bu yaş kişi özünün eşekiliği bilen, naşarlığı bilen dan kazanganıydı. Anın şunday halatin, anın bu sıfatın bitinisi bileydi. Şuna vefat bulgaçta bir de kaygırmadılar. Hatta cenazasında da katnaşırga dilemediler. İlla fakat yakınları itip koydular, jirlediler. Hem de Allah Rabbul Gizze Musa Aleyhisselam'ga vahiy indire. Var seyikli kılımdan ziyaret kıl deyip. Musa Aleyhisselam kite, sırı. Bunda sizin aranızda izgi bulgan hayırlı bendeler vefat buldu mu bu arada deyip. Yok andi kişilerin ölgeni yok deyip cevap verirler. Kim öldüsün? Bir gınahka batkan bir yaş yigit var idi. O vefat buldu. Biz indi onu zatmadık da şu eşeklilik için diyeç. Bu indi elbette hem Rabbimiz Allah Teala'nın Peygamberi Musa Aleyhisselam şu vakitte bu haletini işitkeç, kürşelerinden işitkeç, Allah Teala'ya yalvarır. Ya Rabbim bu haletini bana anlatıp birsen idi. Nerse bu? Niçin sen bu bendenin ziyaret kılırga koştun, iski alırga koştun? Hem de Rabbul Gizze vahiy kıla. Ey Musa dey, o kılım dey, gınahka batkan idi dey. Gınahka çumgan idi dey. Yalgışta yese idi dey. Bu karangı, gınah batkağında idi dey. Günlerden bir günü, seher aldından tinle, o sındı dey. Anın kümülü sındı dey. Taştı dey.
Күп мәшәкелек, күп начарлык, күп яманлык адәм баласының күңеленә тулган. Аны күтәреп йөрергә кирәк. Әзрәк адәм баласы уйлый башласа, фикерли башласа, аның күңеле тула башлый. Аның күңеле таша башлый. Ул моннан котылу юлын эзли башлый. Шунда ул тәүбә итте, мискин елады. Раббым миңа ялварды, сорады ди. Һәм шул халәттә ди, минем хузурыма үтеп китте ди. Һәм дә мин аны гафу кылдым, ярлыкадым ди. Шуңа Раббыбыз Аллаһ, тормышыбызның, хаятыбызның хәтта соңгы мизгелендә дә тәүбәле булсак, үзенең рәхмәтенә ирештерә. Ла тaqnatu min rahmatillah. Раббыбыз Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтеннән өметләрегезне үзә күрмәгез ди. Аллаһ Раббул Гизза китабы Куръани Кәримендә. Аллаһ Раббыбызның кичерә алмаган гынахсы юк. Әгәр бу тормышта, хаятта нинди генә гынахка тарысак та, Аллаһ Тәгалә кичерә ярлыкый. Аллаһ Раббул Гизза илля фақат бу дөньядан узган вакытта үлеп китсә, иманы булмаса, ул вакытта гына гафу кылмый. Әмма ләкин Аллаһ Раббыбыз хузурында нинди генә гынахта булса да иман әһле, ислам әһле, мөселман, шул халәттә дөнья куйса да Раббыбыз Аллаһның ихтиярында. Теләсә гафу кыла, теләсә җәзалый. Аллаһ Раббул Гизза рәхмәтләрен әйләсен. Һәм Аллаһ Тәбәрәкә ва Тәгалә бу бәндәләрем иманда, бу бәндәләрем изге хәерле гамәлдә ди, һәм дәвам кылып әйтә: "Ва тавасау бил хакки ва тавасау бис сабр." Һәм алар васият итәләр, якыннарын, тирә-ягын матурлык белән, күркәмлек белән, хәерлек белән хаклыкка чакыралар ди. Матур иттереп, дин исламны күрсәтеп бирәләр. Үзләренең тотышлары белән, тәмле телләре белән, яхшы матур үрнәк фигыльләре белән, гамәлләре белән, рып түгел, сүгеп түгел, яманлап түгел, тәмук кисәве дип каргап түгел, матурлык белән, хәерлек белән эндиләр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям ничек Раббыбыз Аллаһ әйтә: "Вад'у иля сабили раббика бил хикмати вал мау'изатил хасана ваҗадилһум биллати хия ахсан." Раббың Аллаһның юлына чакыр хикмәт илә, күркәмлек илә, иң хәерле, иң матур сүзләрне иң кирәк вакытта, иң кирәк урынга куеп сөйлә. Күркәм генә вагызлә, насихәтлә. Әгәр дә синең белән бәхәс куертса, синең белән бәхәсләшә башласа, тарткалаша башласа, матур хәлдә, аны кыйгырсытмыйча, аңа начар сүзләр әйтмичә, аны яманламыйча, аны сүкмичә, матур гына аңлатты Раббул Гизза әйтә Куръани Кәримендә дә. Һәм дә хаклыкка чакырырга Раббул Гизза әмер итте. Ва тавасау бис сабр. Сабырлыкка чакырырга Раббыбыз Аллаһ әмер итте. Бу дөнья җәннәт түгел, кардәшләрем. Индәгән вакытта да исламга килсәң, мөселман булсаң, намаз укый башласаң, уразатта башласаң, закат түли башласаң, хаҗлар кыла башласаң, бу нәрсә син җәннәттә инде бу дөньяда дигән сүз түгел. Раббул Гизза сыный, төрле кыен мәшәкатьләр җибәрә, иманыңны сыный, ни халәттә син үткәрерсең. Раббың Аллаһка шөкер иткән хәлдә, сабыр иткән хәлдә булырсыңмы? Сабырлыкка чакыр. Дөнья ул мәшәкать йорты, дөнья ул кыенлык йорты. Бу дөньяда картаябыз, бу дөньяда авырыйбыз, бу дөньяда югалтабыз күбрәк. Аллаһ Раббул Гизза аның исемен фани кылды. Шуңа да әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Әгәр дә без иман илә яшәсәк, хәерле күркәм гамәлләр кылсак, әгәр дә без хаклыкка, күркәмлек илә инди белсәк, әгәр дә без күркәмлек илә сабырлык күрсәтеп, сабырлыкка чакырсак якыннарыбызны, Аллаһ Раббул Гизза вәгъдә бирде, без бәхетсезләр җөмләсеннән булмабыз дип. Һәм Аллаһ Раббул Гизза шул җөмләләрдә безләрне әйләсә иде, җәмәгать. Һәм дә Раббыбыз Аллаһ кыямәтендә дә иң хәерле булган, иң матур сүзләр белән мөрәҗәгать итеп безләргә инде әлхәмдүлилләһ әйтсә иде: "Я әйятухан нафсул мутмаинна, ирҗи'i илә раббики радiyatan mardiyya, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Эй күркәм җан иясе, эй күркәм бәндәм, миннән разый булган хәлдә, үзең дә миннән разый булган хәлдә, сөекле кылларым арасында бул, җәннәтнең түрләренә уз дигән сүзләрне Раббыбыз Аллаһ ишетергә насип кылса иде. Хаталарыбызны, ялгышларыбызны, гөнаһларыбызны гафу кылса иде. Тәүфик, һидаят, истиқамат, үзенең рәхмәт юлларынан мәхрүм итмәсә иде, дуаларыбыздан, гамәлләребездән кабул әйләсә иде. Баракаллаһу лана ва лакум фил Куръанил азим
ونفعنا بما من الآيات وذكر الحكيم، إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم العلي العظيم السميع الدعاء. إن الحمد لله ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، وصلى الله تعالى على نبينا رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بالإحسان إلى يوم الدين، واحشرنا معهم وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقيموا الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. بسم الله قامت. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا رب الله ushbu jumg'alarimizni muborak qilsang edi. Amallarımızdan, g'iybatlarimizdan, namozlarimizdan, oyatlarimizdan, ushbu o'zingning rizolig'ingni tetib eylagan sadaqatlardan, yaxshi, xayrli hamma amallardan, keng rahmating bilan qabullardan eylasang edi. Yolg'ishlarimizni, kamchiliklarimizni, nuqsonlarimizni sirtsang edi, g'afur etsang edi. Xatolarimizni, gunohlarimizni bilib qilgan, bilmay qilganlarimizni, ochiq qilganlarimizni, yashirin qilganlarimizni yorli qilsang edi, g'afur etsang edi ya Robbil alamin. Rahmating ila tavbali, hidoyatli, istiqomatli qilsang edi. Eng ulug' bo'lgan ne'mat iymon ne'mati, dining islom ne'matin ushbu Robbim Allohim o'zlarimizda, oilalarimizda, yaqinlarimizda, bolalarimizda ne'matlaringga shukr etib, ushbu fani bo'lgan turmushda ya Robbim Allohim shuni ko'rkam etib ko'tarib yashasak edi. Robbim Allohim rahmating ila tavfiq, hidoyat, istiqomat yo'llarida bo'lsak edi. Izgi tilaklarimizga, izgi maqsadlarimizga erishtirsang edi. Amallarimizdan rozi bo'lsang edi, yengillik bersang edi. Bizlarni bir turgan ya Robbi Allohim hallarni, mashaqqatlarni olsang edi. Bizlarga sog'lik, salomatlik bersang edi. Ko'ngil tinchlig'i nasib eylasang edi. Yuraklarimizga da Robbim Allohim izgi xayrli niyatlar solsang edi. Bu niyatlarga Robbim Allohim ergan xayrli, qabul, hasanat amallar qilarga nasib qilsang edi. Tillarimizda har vaqt foydali bo'lgan, yumshoq bo'lgan, xayrli, ko'rkam so'zlar bo'lsin. Ya Robbimiz Alloh, o'zing amr etganlaringni o'tab, deganlaringdan tiyilib yashasak edi. Bolalarimiz, nasllarimiz, har birlarimiz tavfiqli, hidoyatli bo'lsak edi. Ya Robbimiz Alloh, bizlarni hamma balalardan, qayg'ulardan, afatlardan, zararlardan saqla. Ya Robbimiz Alloh, yashay turgan joylarimizda, oilalarimizda, yurtlarimizda, fatirlarimizda, yeri turgan safarlarimizda bo'lsin, ishlarimizda, kasblarimizda iminliklar eylasang edi. Har turli yomon so'zlardan, yomon ishlardan, yomonlarning yomon ko'zlaridan ya Robbim, ashakiliklardan imin qilsang edi. Shulay ya Robbim Allohim, ushbu fani dunyoda barakat eylasang edi. Vatanlarimizga iminlik qilsang edi. Tataristonimizga sa'odat eylasang edi. Rahmating bilan so'g'ish o'tlarini Robbim Allohim so'ndirsang edi, bitirsang edi. Yigitlarimizga da sog' salomat, yengil tez orada oila yaqinlardan aylanib qaytargan nasib qilsang edi. Yengillik, iminlik, barakat ber. Ushbu fani dunyoda Robbim Allohim iymon bilan yashat. So'nggi sulishdagi kalimalarimizda la ilaha illalloh Muhammad Rasululloh kalimatlari bo'lib, ushbu kalimalarni yosh qabatlab rahmatinga, mag'firatinga uzdirsang, o'tkarsang edi. Ya Robbim Allohim rahmating bilan ushbu fani dunyolarni bizdan avval o'zgan, duolarimizni umid etib yotgan ketgan atilar, anilar, abilar, boboylar, tug'anlar, yaqinlar, nasllar, qardoshlar, halal jifatlarimiz bo'lsin, yurak jimish bolalarimiz bo'lsin, yaqinlarimiz bo'lsin, duo qil deb amanat eylaganlar bo'lsin. Barchalarning, hammalarining, qibla ahllarining, musulmonlarning, muslimalarning ruhlarini shod qilsang edi. Qabrlarini nurli qilsang edi. Hisoblarini yengil ansat eylasang edi. Qiyomatlari go'zal bo'lsin. Rahmating, barakating ila manzillari, o'rinlari jannatlaring bo'lsin. Allohumma salli va sallim ala habibina nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahim. Alloh taolo biz qabul etsin. اللهم ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. الله تعالى biz qabul qilsin. Muborak jumg'alar, qabul amallar, sog' salomat, imin bo'ling.